Урамда буран уйный, қар яуа хаман тынмый. Юлларға инде тулған, шықсам жете алмам сыман. Мен сенің яндарыңа қар еріп барам әлі. Мен сенің жүрегіңде от болып янам әлі. Мен сенің яндарыңа қар еріп барам әлі. Мен сенің жүрегіңде от болып янам әлі. Табиғаттағы оqlық күзләрін шағылдыра. Ирексізден жырлайсы, шойарасы келе, от шаналарында алтын балықлар түгілмесің, қырмаққа жыршы Илназ бақны да электіргеннәр. Ненде ұшыраушыға баралар бұлай үйілішіп, әллә мен білмей қалдым ма? Ақыры ничек тамамланыр, қарап қарайық. Йылғалар тирән упқын, диңгезләр тулы дулқын. Таш қиялар, түз ярлар, араларда тұралар. Мен сенің ярларыңа желкәндәй иләм әлі. Мен сенің алларыңа мәрҗәннәр тезәм әлі. Мен сенің ярларыңа желкәндәй киләм әлі. Мен сенің алларыңа мәрҗәннәр тезәм әлі. Алтын балықның бүгін туған күні. Ижат түркіме бәйрәмгә жиылды. Құтлаулар қабыл ите. Менә алар безнең шибәрләр. Һәр атна сайын тамашачыларны экраннар янына җәлеп итүчеләр. Кайнап торган шәһәребезнең уңган булганнары турында алтын балыклардан беләбез. Алар төшергән сюжетларда нинди генә ханымнар күрсәтелми. Сокланып тормыш тәҗрибәсе алырлык. Хәер, үзегез дә күреп торасыз. Әбу сулу кызларның чәчләрен аллы гөлле ташлар, матур заколкалар белән бизәп, кем прическа ясый дип уйлыйсыз? Менә ул җитез куллы чәч тараш Эльмира Потанина. Җилдә тузып, шияләнеп, майланып беткән чәчне дә 3 секундта рәткә китерә ала ул. Ай-яй, үзе дә шибәр. Операторыбыз Альберт Шафигуллин бу юлы да кадр артында калды. Тапшыруларны бер калыпка җыеп, кадр артындагы бөтен нецензурный сүзләрне ишетеп утыручы Илшат Сәбитов. Аның күзеңнән бер генә начар кадрда үтә алмый. Бик яратып спорт белән шөгыльләнә. Чит илләрдә күп йөри, белмәгән әйбере юк. Әле дә хобби машиналар һәм кызлар. Гаиләсе тулыланырга тора. Әллә пособие кирәк булган. Ә менә бу ханымнан былай гына котылам димә. Ул тапшыруның идея авторы, шеф-редактор Римма Әхмәтова. Алтын балыкның һәр чыгарылышын энә күзеннән үткәрә. 8 кат тикшереп, үз төзәтмәләрен керткәннән соң гына тапшыруны эфирга чыгару өчен кагаз пишмагына бик ямсыз имзасын төшерә. Достар, сөйләп җибәрегез әле. Сезнең инде экрандагы тормышыгызда анда яңалыкларны бөтен кеше күреп тора. Менә шәхси тормышыгызда нинди үзгәрешләр булды бу? Менә мин табигать миңа шай. Урман, сулар, үткән җәй без бардык Грушыга. Ул Барт фестиваль. Монда блюз, джаз, автор җырлары, гитарага рәхәтләнеп, менә кич буе, төне буе, таңга хәтле шуны гитарага җырлар җырлана. Аңа кадәр без башта, әле бу безнең беренче тапкыр гына бары, ул Тольятти шәһәре янында урнашкан әлеге Груша фестивале. Өйрәндек иң элек картаны, ничек барырга, кая барырга. Шундый күңелле булды юлдагы сәяхәт бердән, икенчедән. Анда яшисең палаткаларда, шундый палаточный шәһәрчек диләр инде аны, урнашкан кеше гаҗәеп күбие. Бу Груша фестивале үткән ел 39нчы ел рәттән үткәрелде, ә бу ел булачак алай берсә юбилей. Менә 40 еллык булачак. Барырга уйлыйбыз бу елда, чөнки бик тә шады. Учак яктысында йолдызларны саный-саный, гитара тавышын тыңлап, һәм йоклап китәсең шул гитарага, уянасың һаман шул гитарага, чөнки анда шундый гадәт, традиция диләр инде. Таңны каршы алалар гитара белән, җыр белән каршы алалар. Ә инде иң мавыктыргычы соңгы көн. Зур сәхнә гитарага җыелалар, гитара ясаганнар сәхнә итеп, һәм ул күлгә кирип урнашкан. Куйганнар зур парус, бу инде алга дигәнне аңлата, ягъни алар елда шушында җыелалар һәм тау, текә тау, шушы тауга тизелешеп утыра барлык халык, ул инде утыргычлар ролен үти. Сәхнә менә шул гитарда кички якта була, таңга хәтле.
Төнле һәрберсе үзләренең фонарьларын яктырталар. Сез аны күрсәгез читтән әлеге тауны, анда 1000 фонарь кабына бер юлы. Шундый гаҗәп матур күренеш. Кыскасы, бу ел Алла бирсә тагы барабыз. Тамашачылардан бик җылы тәкъдимнәр дә килеп тора. Әле безне иң ерак авылларда да карыйлар икән. Amel, süt içersin oğlum. Emine'ye de birimiz değil mi? Sıyır soğuduk oğlum. Altın balık mı koruyuz? Mena da kızık ol, sizge de kızık bulur değil mi? Яшәгәнде, булганды 3 кыз. Сезне дә үз алтын балыгыгыз көтә. Уңышка ирешү юлларын бергә эзлик. Тапшыруыбыз җырчылардан башка ятим булыр иде. Аларның кайнар табадан төшкән клиплары урын ала бездә. Һәм менә җырчылардан бер капчык, зур капчык котлау килде. Алтын балык, алтын балык, уйный суда, алтын балык. Нашылай иттереп. Әйе? Алтын балык тапшыруын күмән әзерләүчеләргә, оештыручыларга, редакторларга, җитәкчеләргә һәммәсенә дә инде без теләп калабыз зурдан-зур уңышлар. Якынлашып килүче туган көнегез белән чын күңелдән сезне котлыйбыз. Әлбәттә, теләп калабыз аудиториягызның киңәюен һәм көннән-көн артуын. Алтын балык тоту турында һәрберебез дә бик хыялланадыр дип уйлыйм. Мин дә үз чиратымда алтын балык тоту турында уйлаганым бар һәм инде иң изге теләкләрне теләп хыялланыр идем. Һәм инде әлеге тапшыруга чынлап бик зур уңышлар телисем килә. Һәм инде хатын-кызларыбыз шулай ук шушы тапшыруны карап, хыяллары чынга ашсын иде. Һәм инде бик күңелле тапшыруыгызга бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Нурлаттан койнар сәлам. Әле генә контакт таптырам, алтын балык тапшыруын карап, миңа бик тә ошый, гел туганнарга килгән сайын, шаллыга, дусларга килгән сайын һәр вакытта тапшыруны карыйм. Ул эш кызның, эш матурларының кыланышы, аларның сөйләме, эшсә дә матур, эшсәсенә дә гашык булып һәр вакытта карыйм инде мин. Инде алтын балык дигәч, минем беренче программада, үземнең концерт программасы да алтын, безнең кулда алтын балык дип аталайды. Шуңа да якын күрәсең. Һәм инде иң мөһиме шунысы, шул тапшыруда бу тормышта гомумән бу тормышның 80% тормышы хатын-кыздан тора. Сезгә исәнлек, саулык, барыгызга да гаилә бәхете телисе килә. Аллар күрдем, алмадым. Güllər gördüm, üzmədim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmədim. Бәйрәм белән. Кызлар, хәтерлисезме, 2 ел элек алтын балык проектын төзегәндә без нинди максат куйган идек? Сезнең үрнәктә хатын-кызларга уңышка ирешү юлларын күрсәтергә. Эштә, укуда, шәхси тормышта, гаиләдә, бизнеста, бөтен яктан. Минемчә, безнең тапшыруның һәр кайсы дагы хатын-кызлар өчен үлгү булып торды. Бу тапшыруның менә идея автор буларак минем иң зур теләгем нәрсә иде? Бу тапшыруны карагач, хатын-кызда нәрсәдер эшлисе килү теләге тусын. Менә яңа матур күлмәк алу теләге, шаңга басу теләге, ниндер яңа төр ризык пешереп карау теләге уянсын, баласына шигырь уку теләге һәм ниндер яңа эш башлыйсы. Кыскасы, яшәү теләге яшәү көче артсын хатын-кызның. Күңел төшенкелегенә бирелмәсен. Бит бу минемчә бик мөһим, кызлар. Чөнки дөнья көтүләр җиңел түгел. Әмма без бирешергә тиеш түгел, без бит хатын-кызлар, әниләр. Бездә бит кызлар, егетләр контактта да күп карыйлар. Менә узган ел улым Зөлфәт алтын балык дигән группаны ачкан иде үзебезнекен. Шуннан соң беләсезме, күпме кеше караган безне? 14 мең кеше. 58 илдән. Анда Европада бар, Азиядә бар, дөньяның бөтен почмаклары бар, шаккаткыч хәл бит инде. Һәм 600 кеше бүгенге көндә безнең группада тора. Бу бит уңыш минемчә. Эссе бу 2 ел эчендә безнең тапшыруда ничә хатын-кыз катнашты икән? Иң соңгы нәтиҗәләребез 1000гә якын хатын-кыз. Искиткеч күп бит кызлар, әйме? Сәмсез алтын балыклар бәйрәм белән. Бәхет гаилә клубы сезне ихлас күңелдән туган көнебез белән котлый. Иҗади учагыгыз гөрләп янсын. Тапшыругыз узын гомерле һәм һәр чак кызыклы булсын. Сезнең хезмәт нәтиҗәсе
халық мәхәббәте. Алтын балыкны яратып караучы тамашачылар көннән-көн арта барсын. Илһам шишмәгез бер кайчан савыкмасын. Тормыш сезне үзенчәлекле кешеләр белән очраштырып торсын. Шәхсән үзегезгә килгәндә, бәхетле булыгыз, бәхетле яшәгез. Бәхетле кеше генә әйләнә тирәдәгеләрне, кешеләрне күңелен йомшарта ала һәм елмаю бүләк итә ала. Тапшыруга аерым рәхмәтем бар. Әни белән аралар салкынайган иде. Съемка вакытында якынлаштык, дуслаштык. Бүгенге көндә әнием кочагында үземне бала итеп хис итәм. Рәхмәт сезгә. Әнием, әниләр көненә багышлап, сиңа сәламәтлек, саулык теләп, шигырь җатлап килдем әле. Яшь чакларны искә төшереп, бәләкәй чакта кебек сиңа шигырь сөйлим. Шибиләр дип түгел инде хәзер. Хәзер әнием бәгърем, бик сагынам сине. Күрә сине кайтып күрәсем. Дөньядагы бөтен матур сүзне сиңа диле әйтәсем. Минем өчен иң матуры син. Сак яшә якты дөньяда. Рәхмәт, җибегәнем. Исү рәхмәт, кызым, әнең барын онытмаган өчен, әниләр көнен онытмаган өчен. Әле генә сабый бала идең, менә инде хәзер үзең 4 бала анасы булдың. Ышанып та булмый моңа. Әллә энем, әллә төшем инде. Күз алдында тора сабый вакытларың, истән чыкмый үсмер вакытларың, сумка тотып мәктәпкә киткән чакларың. Хәтерлисең микән мәктәпкә кайткачта беренче көнне киемнәреңне әзерләп куй иртәгә барырга дигәч. Нигә көн саен барасың янда? Мин кабат бармыйм анда дип әйткән идең. Менә инде хәзер мәктәпне бетереп, институтны бетереп, Аллага шөкер, бүген миңа 4 берсеннән берсе матур оныклар бүләк иттең. Рәхмәт сиңа бик зур. Инде балаларыгызны исән сау үстереп, тигезлек белән үстереп, куанышларын күреп, бәхетле, тәүфиклы балалар булсыннар. Синең мине куандырганың кебек, алар да сине куандырсыннар. Һәр көн намаздан соң шушы теләкләр белән сезгә балаларыгызның исән сау булуын, бала хәсрәтләре күрмәвегезне теләп калам. Хытайдан сорыйм шулай дип, кабул итсен инде берүк. Кутлыйбыз сезне. Ай, рәхмәт, кызлар. Сәлем алтын балыклар. Жүгерә килдем сезнең туган көнгә. Кичкенә генә күчтәнешем дә бар. Рәхмәт. Көндә көтеп алам инде передачагызны, сезнең тапшыруыгызны. Атна сайын көтеп алам инде. Шул хәтле яратам сезне. Төшләремә керә башладыгыз бит инде хәзер. Я алтын балык булып керәсез, я алтын дельфиннар булып. Менә сезгә өр-яңа җыр язып алып килдем туган көнегез белән котлап. Кулыгызга бер чәчәген үзеп биргән кебек гөлдән, сезнең туган көнгә бер җыр бүләк итәм чын күңелдән. Сезнең белән сөенәләр туганнар һәм дус-ишләр, анда чәчәк бәйләмнәре тараталар тик хуш исләр. Монда чәчәк бәйләмнәре тараталар тик хуш исләр. Yüzügüzdə şad yılmayu, Haman şulay balqıb dursun, İşləriniz gül bulsun, Alğa barsın altın balıq. Sizning üçün süyünələr, Var tuğanlar həm dus-işlər, Bunda şəşək beyləmənəri, Taratalar tik xoş islər, Bunda şəşək beyləmənəri, Taratalar tik xoş islər. Her kim sizge alıp kilgen Buleklerin, bulek bilen jitkireler Sizge izgi
теләкләрен сезнең өчен сөенәләр бар туганнар һәм дус-ишләр монда чәчәк бәйләменәре тараталар тик хуш исләр монда чәчәк бәйләменәре тараталар тик хуш исләр алтын балык туган көнегез белән Урманнар уйга чумган, аланда куеп